Хәйерле иртә Россия телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Мәскәүдә төзелеш, торак коммуналь хуҗалыгы һәм шәһәр мөхите юнәлеше буенча Россия Дәүләт Советы комиссиясе утырышы булды. Аны комиссия җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов алып барды. Утырышта Россия вице-премьеры Марат Хөснуллин катнашты. Татарстан президенты бердәм территорияләрне үстерү, торак төзелешен арттыру өчен яңа мөмкинлекләр эзләү кирәклеген билгеләп үтте. Бүген республикада һава торышының начараюы көтелә. Буран чыгарга һәм җилнең тизлеге секундына 18 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Республика ЮХИДИ идарәсе транспорт йөртүчеләрне юлларда сак булырга, тизлекне арттырмаска, ерак сәфәргә чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Юлларда көтелмәгән хәлләр килеп чыккан очракта 5 333 888 телефоны буенча шалтыратырга була. Халыкка кайтарылган исем. ТСРның 100 еллыгы уңайыннан әзерләнгән өр-яңа тарихи биографик китап нәкъ менә шулай атала. Басма республика төзелү тарихына зур өлеш керткән шәхес Рәүф Сабиров тормышына, эшчәнлегенә багышлана. Бөтен дөнья татар конгрессының киңәшмәләр залында әлеге китапны тәкъдир итү чарасы үтте. Рәүф Сабиров гади авыл малаеннан Мамадыш өязе башкарма комитеты рәисе югарылыгына. Алай гына да түгел. Мәскәүдә Бөтен Союз Үзәк башкарма комитеты милли мәсьәләләр мөдире вазифасына күтәрелгән. Фаҗигале 30 елгы репрессия шаукымы аны да читләтеп үтми. Илнең иң зыялы халык бәхте өчен көрәшүне үзләренә өлге итеп алган меңнәрчә сәяси тоткыннар рәтендә ул да атып үтерелә. Китапның авторлары Нурия Батырбаева һәм Гөләндәм Давыдова. Аның тугандары Замир Петров, Замир Степанович һәм Нурия апалар белән таныштым. Бергәләшеп башладык, инде дәвам иттек без шушы Сабиров эшчәнлеген тикшерүне. Һәм менә бүгенге көндә ул шушы китап югарылыгына күтәрелде. Эшчәнлегенә килгән вакытта архив нәтиҗәләре буенча архивларга таянып язылды бу китап. Һәм мин беренче чиратта аның шушы ачлыкка каршы нинди эшләр эшләгәнлеген күрсәтәсем килде. Чөнки матбугатта ачлык нәтиҗәләре буенча да, ачлыкка каршы көрәшүләр буенча да күп материаллар чыкты. Әмма кызганычка каршы Сабиров Рәүф турында да берни нәрсә дә юк. Менә ничә еллар тикшереп барам, Сабиров Рәүф фамилиясе бер җирдә дә юк. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры тамашачыларга утка очкан күбәләктәй премьерасын тәкъдим итте. Әсәрнең авторы Татарстанның халык язучысы Нәбира Гыймаддинова. Әлеге пьеса 4 ел элек куелырга тиеш була. Язган булса язга дигәндә ниһаять премьера тамашачыга тәкъдим ителде. Актриса һәм педагог Тәслимә Хәләф эшләп калдырган соңгы инсценировка. Аның якты истәлегенә багышлап студентлары да уйнады. Башта бу рольне биргәчтән соң чынлап таптырадым. Әсәрне укып чыккачтан соң инде ничегенде Ират үзенең хатынын ташлап, шундый ашкынып, урманын, үзенең яраткан урманын ташлап сугышка китә дип. Чынлап та бик тетрәндерде. Әлбәттә, язучы язганның барысын да сәхнәгә куеп булмый. Тамашаны карарга килгән Нәбира Гыймаддинова Зөфәр бу эшне бик оста башкарган, миңа бернинди хилафлык китермәгән, сюжетын үзгәртмәгән, бозмаган, үзеннән өстәмәгән. Бу әсәрдә барысы да аңлашыла дип белдерде. Сәхнәләштергәндә нәрсә савыр булды, бу мәхәббәт тарихы, романтик драма бит инде. Шуңа күрә бу хатын кызның ичке дөньясын, ичке кичерешләрен, мәхәббәткә булган мөнәсәбәтләре 40 төрле бит. Хатын кызның 40 чырасы бар ди. Берсе янмаса, берсе яна. Спектакльдә вакыйга сугыш елларында бара. Төп рольдә ирен сугышка озатып урманда яшәп яткан Мөнәвәрә. Мин бу әсәрне Нәбира апаның бала чагымнан укыган әсәр. Аннары аның сценарийымнан 17 ел элек язылгач, яшь Мөнәвәрәне уйнарга хыялланган идем. Еллар үтте, һәм менә өлкән Мөнәвәрәне дә уйнарга миңа насыйп булды. Мәхәббәтне һәркем төрлечә аңлый, төрлечә йөрәгеннән уздыра. Хатын-кыз бигрәк тә спектакльнең төп фикере әнә шунда. Biz гаиләбез белән җөрибез шул театрга. Ну, актык вакытта инде менә сирәк җиргә туры килә. Уйнаучыларга бик зур рәхмәт. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.
Журналист, нәфис сөз ұстасы, жыршы, тәржемәші, төбәкші Илдар Қиямов күптән түгел шағир икәнлегендә раслады. Татарстан китап нәшриятында басылып шыққан өр яңа китабы «Жырларымда җирсүем» дип атала. Иң әүвәл шигъри хәзинә якташларына тәкъдир ителде. Ширмешән районының Кара Чишмә авылында үткән чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның махсус репортажы. Әтияне һаман исәндер күк, чыгып киткәннәр тик каядыр. Туган җирне төштә күрә-күрә, фаны гомер узып барадыр. Әлеге шигырьне тулысынча укып авылдашларының кирпекләре чыланыр әле. Алар Илдар Кыямовның әнисе Саимәне дә, әтисе Әгъләметдинне дә яхшы белә. Үзебезнең Илдар дип йөртә аны якташлары якын итеп, яратып. Әлеге иҗат бәйрәмен оештыру эшендә авылдашлар башлап йөргән. Нәни якташлары махсус шигырьләр дә өйрәнеп куйган. Үзең әдип, үзең җырчы, үзең диктор, үзең шәп егет. Мыегың да бит килешә, буладыр күпләр вашык. Мөршидә ханымның да бит хисләре тура ташып. Мөршидә ханым Илдар Кыямовның хәләл җефете. Ирен шагыйрь буларак таныту аның фикере. Журналистлар бит инде алар кешене үзләре пропагандалый, кешене без күрсәтәбез, ә үзебезне күрсәтергә безнең вакыт калмый. Идел белән сөйләштек тә, әтиңә сюрприз ясыйбыз. Менә шулай спонсор табып, әйме рәхмәт спонсорларга табып, аның шигъриятен дөньяга чыгардык. Менә Равил абыйның Фәзуллин шундый шигырь бар. Шагыйрь булып, китабыңны тотып, кайтсаң инде туган ягыңа. Менә мин шундый көн. Тәүге иҗади адымнарын Илдар Кыямов Ленин юлында башлый. Ширмешәннең район газетасы ул каләм чарлый башлаганда нәкъ шулай атала. Яшь чакта минем шигырьләрне укып, шуның кебек яза алсам иде дип әйткән сүзен үземә дә әйткәне бар. Рәхмәт инде. Әкрәм абый иҗат кичәсенә 150 ел элек ясалган тальян гармунын күтәреп, гаиләсе белән килгән. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән мәкаль барлыкка килүгә, нәкъ менә Илдар Кыямов кебек тырыш һәм сәләтле шәхесләр этәргеч бирүе бәхәссез ди Рушания Сәүбанова. Ширмешән районының якташлык җәмгыяте исеменнән котлап, нинди генә чара үткәрсәк тә, иң беренче ярдәм итәргә Илдар килә дип рәхмәтләрен җиткерде. Нинди генә чара үткәрсәк тә, һәрберсе әйтә, Илдарның китабында бар ул материал дип әйтәләр инде, шуннан алыгыз дип. Менә күп кадәр китаплар, чыганыкларны алалар Илдарның китабының Кара Чишмә кариясы. 50 яшь ул ил данларлык гаиләң булу дигән сүз. Бу җәһәттән дә Илдарның иле түгәрәк. Хәләл җефете Мөршидә белән 2 малай үстергәннәр. Мөршидә ханым сәхнәдән авыл халкына рәхмәтен дә җиткерде. Менә беренчедән мин чыннан да рәхмәтле Кара Чишмәлеләргә. Алар шундый затлы, мин бу сүзне кабатлап әйтәм, затлы ир-ат тәрбияли алганнар. Әгәр дә авыл халкы начар булса, аның гореф-гадәтләре, борынгыдан килгән гореф-гадәтләре үтәлмәсә, андый ир-ат тәрбияләп булмый. Күз алыбызда үстенде. Менә шундый тәртипле гаилә, бөтенесе укый торган. Үрнәк инде, менә ничек әйтеп бетәр. Укуган вакытында да ул мәктәптә дә әллә инде уеннар оештырып, анда коядыр туган көннәргә шундый матур ниләр ясап, картчыкларга булышып, менә шулай ел юлы, ел әллә ничек баштан ук журналистика булып туган иде ахыр ул. Илдар инде менә шундый безнең горурлыгыбыз. Андый кешеләр күбрәк булсын иде. Андый кешеләр әйткәндә инде әйтәсең, вот, менә бу безнең Чирмешәннеке дип горурланасың бит инде. Хәлбуки, бәлки аның шулай булып үсүендә Чирмешәннең үзенең ул хәтле ниндидер бер роле бәлки бик юктыр да, ләкин шулай да кеше үскәч, ул ниндидер кешеләр арасына чыккач, без шулай горурланабыз инде. Бер артлы сәхнәгә күтәрелгән авылның имам хатибы Рөстәм хәзрәт Вәлиев, мәктәп директоры Минсәгыйть Хөснелгатин, Сургут шәһәреннән кадәр кайткан Миндар Әгъләмов та Илдарның туган төбәк дип җан атып яшәвен, ул язган Кара Чишмә кариясы мәңге яшә әмирем китапларының әһәмиятен искәртте. Безнең авыл булган Әмир авылы булган Кармал, Югары Кармалда урыслар белән бергә булганнар.
Менә нинди авырлык белән аерылып чыгуны ул менә тасвирлап бирде. Документаль рәвештә бу инде теге фәлән әйтте дигән түгел инде. Менә төрле кәгазьләр белән. Иҗат бәйрәме белән котларга онык та кайткан иде. Тик Илдарны онык әлегә сәхнә артында, ә улы Идел белән киленнәре Сөмбел сәхнә түрендә котлады. Киленнәре дә нәселләренә охшап төшкән дип бәя бирде Сөмбел Кыямованың Илдар Кыямов сүзләренә язылган җырын тыңлаган Кара Чишмә халкы. Ә нәсел чыннан да төпле. Без аны аннан олырак абыйлары үзебез сорап җырлата идек. Ул яшь вакыттан ук артистларга шатып, Алла Пугачева кебек тә җырлап күрсәтә, Пресняков кебек тә җырлап күрсәтә иде. Аннан соң инде аның үзенең теләге журналист булу. Миңа энем буларак, ул кыз туганнан да якынрак. Ул һәр вакытта да хәл белешә, һәр вакытта да үзенең ниндидер киңәшен дә бирә. Чырашабыз инде кешеләр белән, әйме? Мин Тирмешән районыннан дип әйткән очракта күбесе Илдарны беләсезме? Беләбез. Ул безнең энекәш дип әйтү ул безнең өчен горурлык. Әти-әниләре белән бәйле хатирәләр Илдар Кыямовның иҗат кичәсен башыннан ахырына кадәр озата килде. Үткәннәрдә күзе булганның киләчәктә үзе булыр. Нинди матур сүз име? Дөрес фикер. Менә шуңа күрә киләчәкне уйлап эшләнгән бер эш булды булса бер, аннары менә әниемнең, әтиемнең вафат булуы миңа этәргеч булды. Әни үлгәннән соң әти 4 ел яшәде әле безнең. Менә шуларда мин бик нык аңладым инде, информатлар китә. Аксакаллар китә. Гаҗәп бит, барысының да диярлек исемнәрендә ил сүзе бар. Әйтерсең лә Саимә апа белән Әгъләметдин абый ил өчен игелекле, туган иле өчен җан атып яшәгән балалар булсын дип юраганнар. Әмма юш килгәнен үзләренә күрергә язмаган. Алар исән вакытта инде Илдар сәхнәлегә чыга башлаган иде. Аны күрделәр. Ләкин менә мондый дәрәҗәләргә җиткәне инде исемнәр алганы аларына кадәр күрә алмадылар. Кызганыч. Зур уңышлар яулап, заманалар матур бәя бирсә эшенә, шатлыкларын ишеттерер өчен туган ягы кирәк кешегә. Безне сагынып, үзенең балаларын читләрдән һәр вакыт көтеп ала торган авылдашларыма тирән хөрмәт белән баш иям. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Тирмешән районыннан. 23 февраль татар сынлы сәнгатенә нигез салучы олуг рәссам, скульптор Бакый Урманчының туган көне. Быел аңының тууына 124 ел. Шул уңайдан Казанның Бакый Урманчы музейы буа якташлык җәмгыяте белән берлектә әдәби музыкаль кичә оештырды. Чарадан безнең репортаж. Бакый Урманчының сәнгать әсәрләре белән күбрәк танышкан, тормышы турында күбрәк белгән саен, әлеге улуг затның күп кырлы иҗади мирасының никадәр киң колачлы икәнен, туган халкына никадәр тугрылыклы хезмәт иткәнен аңлыйсың. Халкыбызның мәшһүр улы, горурлыгы, дөнья мәдәниятенә үзеннән лаеклы өлеш керткән, үзе исән чагында ук классик дип танылган Бакый Урманчы берничә буын татар рәссамнарын тәрбияләүдә зур роль уйнаган универсаль шәхес. Бакый абзый кеше буларак гаҗәеп мәхәббәт кеше иде. Рухы белән дә мәхәббәт, олуг, зур улпат, тәне белән дә һәм үзен үзе тотышы белән дә. Татар рәссамнары арасында берничә тел белгән рәссамны мин белмим. Бакый абзый рәхәтләнеп Humanité газетасын яздырып Франциядән алып укый иде, французча, төркчә белә иде. Бакый Урманчы иҗатының көчле бер сыйфаты ул тудырган образларның тирән психологик көче. Рәссам тарафыннан башкарылган портретлар галереясы гаҗәеп самимилеге, шул ук вакытта куәте белән күзгә ташлана. Шәхеснең эчке дөньясына керү, хисләр катнашмасын сурәтләп бирү осталыгы Бакый аганың һәр әсәрен җанландырып бирә ди аның турында замандашлары. Әйтәдер, безнең хатын-кызлар ди бик матур киенәләр Чишмә җырына барганда. Яшында берәр кибеткә барганда.
ул бер шикелле, бәйрәм шикелле буладыр. Менә шундый тормышны ул безгә күрсәтте. Кичә кунаклары Бакый Урманчы белән бәйле иң якты истәлекләре белән уртаклаштылар. Бакый Урманчы әсәрләре Татарстанда һәм чит ил күргәзмәләрендә даими күрсәтелеп торыла. Аның эшләре Россия һәм БДБның 20 музее фондында саклана. Рәссам сынчының туган җире Буа районы Күлчеркән авылында да музей эшләп килә. Буа якташлык җәмгыяте Бакый Урманчы иҗатын танытуда зур эш башкара. Безнең якташыбыз Бакый Урманчыга 125 яшь була. Әлбәттә, якташлык җәмгыяте бу бәйрәмгә багышланган чараларда катнашачак. Аның масштабына тиң иттереп күрсәтергә дә кирәк безгә, без якташларга. Без шуның өстендә эшләячәкбез. Сынлы сәнгатьнең аксакалы дөньядан киткән көне ераклашкан саен, Бакый аганың милли сәнгатебез күгендә урын алган йолдызы яктырак балкый сыман. Айзилә Батырханова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Ковид пандемиясы шартларында Татарстан мәктәпләрендә уку елы ничек дәвам итә? Бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек ничек бара? Балаларны тукландыру мәсьәләсендә нинди проблемалар бар? Татарстан радиосының иртәнге туры эфир программасы шушы һәм мәгариф челтәрендәге башка четерекле мәсьәләләргә багышланды. Тапшыру кунагы Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин радио тыңлаучыларны борчыган сорауларга да җавап бирде. Без дә Илсур Гәрәй улына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Гәрәевич. Республика мәгариф учреждениеләрендә укулар ничек дәвам итә? Хәерле иртә, әйсәмесез. Безнең республикабызда пандемия булуга карамастан Роспотребнадзор таләпләре буенча эш алып барыла. Мәктәпләребездә белгәнегезчә укыту тәрбия процессы оештырылган. Без бер генә көнгә дә дистанцион формага күчмәдек. Менә 19 марттан 1-2 айга күчеп алган идек. Яңа уку елында без менә шушы мәктәпләрдә укытуны дәвам итәбез. Белгәнегезчә, мәктәп гомумән мәгариф системасында балаларны иртәнге сәгатьтә фильтрлар аша үткәрү каралган. Фильтрлар аша безнең барлыгы менә уку елы башыннан 12 меңнән артык бала үтмәде. Үтте дә һәм алар кире кайтарылды. Менә бүген көндә безнең 20 бала, 22 бала булырга мөмкин температура белән яисә яңадан башка шундый грипп формасында киләләр дә без алар мәктәпкә кертмибез. Укытуның заманча технологияләренә нинди игътибар бирелә? Яңа технологиялар алар һәр вакытта кирип торалар. Без аларны кулланып торабыз. Укытучылар үзләренең укыту процессларында төрле платформаларны кулланалар. Бу бер дәрестә бер платформа алырга мөмкин, икенче дәрестә икенче платформаны алырга мөмкин. Иң мөһиме без процесс укыту тәрбия эшендә процесс кирәк ул, әлбәттә технологиялар. Иң мөһиме нәтиҗә. Нәтиҗә бирү өчен укытучы иҗади якын килеп, үзенең мөмкинлекләреннән файдаланып, яңа технологиялар кулланып, монда дәреслек тә керә, монда яңадан безнең җиһазлар да керә, безнең республика олимпиада үзәге эшләп килә. Беренчедән һәм менә шушы милли мәгариф милли проектлар кысаларында без 1 сентябрьдән яңадан Сириус моделе буенча балалар белән эшләү өчен шартлар тудыруны яхшырттык һәм безнең эш юнәлештә яңадан яңа лабораториялар ачылды. Бу безнең фән юнәлешендә, аннан соң культура, мәдәният юнәлешендә һәм спорт юнәлешендә. Без Россия да 3нче урында торабыз балаларның саны буенча, аларның катнашуы, җиңүе буенча. Әлбәттә, бу безнең укытучыларыбызның бик зур хезмәте. Алар әгәр дә шушы балаларны ачыклау, аларга ярдәм итү, аларның мөмкинлекләрен файдалану өстендә эзлекле рәвештә эш алып бармасалар, нәтиҗәләребез булай булмас иде. Без алга таба да бу юнәлештә эшне шушы формада алып барабыз дип өметләнәбез. Күп телле мәктәпләрнең киләчәген ничек күрәсез? Аңлыйсызмы, менә бу адымнар проекты, ул безнең бик кызыклы һәм бик вакытлыча килеп чыккан проект. Безнең Казанда адымнар проекты буенча зур мәктәп ачылды, Алабугада ачылды. Менә бу көндә шушы проект буенча безнең Чаллыда мәктәп төзелә. Мондагы шартлар һәм мондагы бу мәктәпләрнең кадрлар белән тәэмин ителүе, аларның аннан соң әйтергә кирәк гаилә белән эшләүләре,
башка күп телләрдә белем бирүгә юнәлдергән чаралар барсы да бу полилингваль мәктәпләрдәге белем сыйфатына, тәрбиягә юнәлдерелгән. Аларның киләчәге зур. Без бу юнәлештә эш алып барабыз. Ни өчен менә ассызыклап әйтәм, чөнки бу бит кадрлар белән бәйләнгән. Кадрлар хәзерләү, дәресләр белән тәэмин итү, аларны шушы телләргә тәрҗемә итү, аннан соң әти-әниләр белән эшләү. Булар барысы да комплекс алып барырга тиеш. Хәзер совет чоры белән чагыштырганда укытучының абруе төште. Бу нидән икән? Укытучының абруен күтәрү юнәлешендә, әгәр дә җәмгыять үзе эшләмәсә, менә шушы җәмгыятьтә без барыбыз да укытучының әһәмиятен, аның бөеклеген, аның кирәклеген, аның бүгенге көндә чын шәхес икәнлеген ачып салу, аны аңлату өстендә шалып бармасак, әлбәттә үзгәрешләр булмаячак. Моның өчен беренчедән һәрбер әти-әни укытучыны яратырга тиеш, аңа ышанырга тиеш. Әлбәттә укытучы үз тарафыннан да әти-әни шандырырлык итеп гамәлләр кылырга тиеш. Монда бер-беребезне тулыландыру, бер-беребезне яклау, саклау һәм әлбәттә төп юнәлеш, төп эшебез бала тәрбияләү. Бала тәрбияләү өчен укытучы да эшләргә тиеш, әти-әни дә эшләргә тиеш. Мин уйлыйм, хәзерге вакытта менә бу иң төп мәсьәләләрнең берсе. Илсур Гәрәевич, укучыларны тукландыруда ата-аналар контроле кертелде. Нәтиҗәсе бармы? Мәктәп ашханәләре, аш-су сталарының хезмәт хакын арттыру турында да сүзләр йөри. Республикабыз беренчедән булып безнең шушы пилот формасында кирип китте. 1 сентябрьдән безнең балалар башлангыч сыйныфлар 1-дән 4-кә хәлле 209 меңнән артык бала бушка туклана. 53 сум 41 тиенгә ул менә 1 январьдан артты бәясе. Әйткәнебезчә, моның белән бик күп кеше шөгыльләнә. Бу бик зур, бик катлаулы хезмәт, бик авыр хезмәт. Балаларның сәламәтлеге өчен, аларның тукландыру өчен, аларның киләчәге нык булсын өчен тырышылган гамәлләр булар, куелган гамәлләр. Инде гомумән алганда республикабызда яңа программалар чыгып тора. Менә миллиардтан артык сум акча биреләчәк менә шушы ашханәләрне ремонтлау өчен һәм алардагы җиһазларны яхшырту өчен. Булар барысы да безнең республикабыз президент тарафыннан кылган гамәлләр. Менә бу ашхана хезмәткәрләренең, поварларның, пешекчеләрнең хезмәт хакын арттыру буенча хәзерге вакытта без бу мәсьәләләрне күтәрәбез. Моның буенча безнең дәүләт советы утырышы да булды. Аларда моның белән кызыксыналар. Бу бер генә көн эчендә хәл ителә торган мәсьәләләр түгел. Аның бюджеты бар, аның мөмкинлекләре бар. Мәктәпләргә ир-ат укытучыларны җәлеп итүдә эшләр ничек тора? Хатын-кызларның күп булуы ул зыянга түгел, ул файдага гына дип әйтәсем килә. Чөнки хатын-кызның характеры һәм аның шанычлыгы, аның сәләте, аның сизгерлеге һәм әлбәт сабырлыгы ул баланы тәрбияләргә бик зур ярдәм итә. Шуңа күрә әйтәсем килә, аны механик рәвештә генә үзгәртеп булмый. Әгәр дә хезмәт хакы безнең начар түгел, шартлар тудырыла, технологиялар бар, мәктәпләр салына, егетләргә юл ачык, рәхим итеп егетләр килсеннәр, эшләсеннәр. Әңгәмә өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин иде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.